Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Татарстан Яңа Гасыр телеканалында сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Көн сайын диярлек без милләт тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны яктыртабыз. Бүген безнең программада Татарлар тапшыруы бөтен дөнья татар конгрессы эшчәнлеге белән таныштыруны дәвам итә. Бүген без чит илләр белән эшләү бүлеге белән танышачакбыз. Удмуртиянең Киас районы Таужамал авылы татарлары яшәеше белән таныштырырбыз. Ташландык йортларыбыз безнең монда юк дисәктә. Барсының хуҗасы бар, сагынып шушы җәйләрен, яллы көннәрен әйләнеп кайталар. Әсәкәй районының Иске Мөэмин авылыннан Фирүзә Әбсәләмова. Шагманов Габдрахим бабай яз җитү белән чишмә буена килеп, үләннәр җыеп, шушы чишмә суларына салып, дару үләннәр ясаган. Акбарс командасы өчен Казакстанда да җан аталар. Акрабыз, кул белән булгыбыз, тамаклар кырыды. Акбарс безнең бүген җиңә. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Безнең тапшыруыбыз сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшли, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Билгеле, безнең максатыбыз тарихи ватаннарыннан читтә гомер итүче татарларның яшәешен яктырту, таныту. Башкалабыз Казанда дөнья буйлап сибелгән милләттәшләребезне барлаучы оешмалар бик күп. Шуларның берсе Бөтен дөнья татар конгрессы. Татарлар тапшыруы алар белән тыгыз элемтәдә эшли. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без кабат Бөтен дөнья татар конгрессының яңартылган бинасында һәм монда эшли торган бүлекләрнең эшчәнлеге белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бүген без чит илләр белән эшләү бүлегендә. Безнең бүгенге көндә 143 оешма, 40-ка якын чит илдә 143 оешма теркәлгән. Теркәлгән дә теркәлмәгәннәр белән бергә 143 оешма. Билгеле булганча, безнең татар халкының 4тән 3 Татарстаннан читтә яши. Һәм безнең конгресста менә бу чит илләрдә яшәүче милләттәшләр белән эшләү ул тулы бер системага салынган дип әйтергә кирәк инде. Алар үзләре яшәгән илләрдә, үзләре яшәгән җирлекләрдә төрле безнең халкыбызның телен, гореф-гадәтләрен, милли үзенчәлекләрен саклау өстендә бик зур чаралар үткәрәләр. Һәм бу монда аерым айтып үтәсем килә, татарлар бу якын чит илләрдә, татарлар күпләп яшәгән ул Кыргызстан, Казакстан, Үзбәкстан кебек илләрне аерым басым ясап әйтәсем килә. Без президентның киләчәк эшлекле сәфәрләре турында чит илләргә. Бу әлбәттә Үзбәкстан, аннан безгә әзерләргә кирәк, хөрмәтле коллегалар. Менә 18-ннән 19-ннан күчергә мөмкин икесенә, өчесенә. Октябрьның. Шул сәбәпле президент анда аерым татарлар белән очраша. Шул очрашу вакытында безгә хәзер нинди мәсьәләләр күтәреләсе турында сөйләшеп үтәргә кирәк. Бу очрашуга безнең Ташкенттан гына түгел, якын тирә шәһәрләрдән дә иҗтимагый оешма вәкилләре килер дип көтелә. Шулай ук менә бу очрашу вакытында безнең иң актив әгъзаларны 4 кешене президент исеменнән тәбрикләүдә каралган. Югдерес Радик безнең шулай һәрбер чит илдән бит абитуриентлар мәсьәләсе һәрвакыт күтәрелеп килә. Үзбәкстан ул безнең өчен аерым чит ил, чөнки Үзбәкстандагы сан ягыннан әйтсәк тә һәм гомумән татарларның активлыгы ягыннан әйтсәң дә алар бик үзенчәлекле һәм аерылып тора. Квоталар буенча әйткән сүзләр бездә күбесенчә алар КФУ, КНИТУ, Каирна университетлары ведущий вуз, Татарстан вузлары арасыннан алар үз квоталарын үз кулына алып, ул квоталарны шул балалар арасында тараталар. Алар милләтләргә бүлмиләр балаларны, шулай студентларны. Безгә шуңа күрә менә шушы квота нигезендә татар балаларының күбрәк булуы кирәк. Гөлшат, аннан безгә Үзбәкстан татарлары буенча аерым мәгълүмат кирәк булыр. Без быел Үзбәкстанда, ул шулай октябрь аенда планлаштырыла, Шихабетдин мәрҗәйнең 200 еллыгына багышланган Бухара һәм Самарканд шәһәрләрендә түгәрәк өстәл үткәрәбез. Ул безнең фәнни интеллигенция вәкилләре, конгресс катнашында Василий Шихразиев наш делегацияның җитәкчесе булачак. Сүздә юк, конгресс күп кырлы эшчәнлек алып бара. Чит илләр белән эшләү бүлегендә дә көн саен яңалыклар, тәкъдимнәр туып тора. Бүген Үзбәкстанда узачак чаралар хакында фикерләшсәләр, иртәгә башка илдән килгән хәбәр карала. Бу эштә әлбәттә безнең җирле оешма җитәкчеләребез, анда яшәүче милләттәшләребезнең роле бик зур. Әлбәттә бу алардан башка шушындый эшләр барып чыкмас иде.
Бу якын чит илләр турында булды. Ә менә Европа илләре, ерак чит илләргә килгәндә, минем шулай аерым атап үтәсем килә безнең Бельгия, Германия, Эстония кебек илләрне. Менә Бельгиядә әле менә тәмамландыгына августта инде 3нче тапкыр үткәрелә торган Бельгия татарлары тарафыннан Испаниянең Аликанте шәһәрендә үткәрелә торган җәйге лагерь. Башка илләргә килгәндә Эстониядә менә инде зурлап киләсе елга Европа сабантуе үткәрергә әзерләнәләр. Алар инде әзерлекне хәзердән үк башладылар. Димәк, бөтен Европа халкы, Европа татарлары киләсе елга Эстониягә, Таллин шәһәренә җыелачак инде. Татар халкы бүгенге көндә дә хәрәкәттә, гел элемтәдә, без конгресс алар белән һәр даим элемтәдә, кулдан килгәнчә ярдәм итәргә тырышабыз. Киләчәктә дә шулай дәвам итәр дип үмитләнеп калабыз. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Казан. Авылларның яшәеше турында яктыртуыбызны дәвам итәбез. Удмуртиядә ташландык авыллар шактый шөкер, татар авыллары яши һәм төзеклеге белән сөендерә дип хәбәр итә хезмәттәшебез Фәнзилә Сәлихова. Кияс районындагы Таужамал һәм Байсар авыллары да бетүгә 100 тотмый, читтән ярдәм дә көтеп ятмыйлар. Туган авылын яшәтүче уңганнар, дин һәм милләтпәрвәрләр бар. Анда шушы араларда нинди матур үзгәрешләр булганын киләсе видео язмада сөйләрбез. Беренче сәфәребезгә чыктык. Бу безнең Кияс районының Таужамал һәм Байсар авылында яшәүче милләттәшләребез белән очрашу. Әлбәттә, менә бу мондай очрашулар бик кирәк, чөнки очрашуларда без халык белән күзгә-күз очрашабыз, аларны борчыган мәсьәләләрне дә беләбез, үзебезне кызыксындырган сорауларга да җавап табабыз. Газета укучыларыбызның менә шушы төбәкләрдә күпме булуын да ачыклыйбыз. Бу көздә беренче сәфәр. Гомумән Яңарыш газетасы редакциясе язылу барган чорда шулай әбүнәчләрне берәмләп дигәндәй барлый. Шуңа да удмурт телле басмаларны көнләштереп, тиражны киметми. Хәер, авылга юл тотканбыз икән, сүзне шунда яшәүчеләргә бирик һәм алар турында сөйлик. Барлыкка килү тарихы турында ишеттергәнебез бардыр. Шулай да искә төшерик. Риваятка караганда, авылга 184 еллык Жамал исемле кеше нигез салып, тау башына булганга Таужамал атамасы ярә. Узган гасырның 50нче елларына кадәр ул Татарстан карамагында булса, соңрак Удмуртиягә күчә. Бүгенге көндә авылда 40лап хуҗалык булып, 191 кеше гомер кичерә. Ташландык йортларыбыз безнең монда юк дисәктә. Барсының хуҗасы бар, сагынып шушы җәйләрен, яллы көннәрен әйләнеп кайталар, карап, ям кертеп, шулай итеп китәргә тырышалар. Ташландык йортлар юк. Яшьләребез әлбәттә инде әз калып бара. Белем алырга китәләр якындагы шәһәрләргә, тормыш коралар. Кайберләре авылга әйләнеп кайта, сагынып. Кечкенә булса да Таужамал бетәргә 100 тотучы авыл түгел. Кибете, мәчете, клубы бар. Теләгән кешегә эштә. Фермер Фердинанд Мәҗитов элекеге совхоз корылмаларының бер өлешен сатып алып, сөтчелекне торгыза. Бу сәфәребездә аны туры китерә алмадык, әмма халык авыл өчен игелекле эшләрдә аның исемен атамый калмый. Бүген авылларны шундый кешеләр тота, яшәтә дип дәвам итә әңгәмәдәшебез Ниязи ага. Хуҗалыкның нигезе алар. Дөрес булыр, алар авылны тотып торышалар, әни халыкка әле урта яшьтәгеләргә эш тә бар, юк дигәндә дә шуңа шатланып, шуңа каралтысын үз йортларын карап яшәргә тырышалар. Халык җыйлагына без дә клубка керергә ашыкмыйбыз. Таулар буе урамы белән чишмәгә юл тотабыз. Чишмәләр дию дөресрәктер дә, мондалар берничә җирдән тибеп утыра. Бу җәйдә тирә-ягын төзекләндерә башлаганнар. Яшьләр, юратлар һәр кайсы кул көчен кертергә тырыша. Урамнар аша су торбалары узып йортларга керсә дә, чишмә басмалары да буш тормас. Аларга бәйле гореф-гадәтләр дә яңарыр дигән өметтә Таужамаллылар. Дини йолалардан утылмаган 100 яшар наратка сыйнып утыручы мәчет ураза һәм Курбан гаетләрендә тулы була. Җомга намазлары укыла. Октябрь аеннан ислам дине нигезләре укытыла башларга тиеш. Көн сайын чыгып китеп булмый, шундый состав белән сирәк булса да килергә тырышабыз. Балалар мәктәптә хезмәт яшендәгеләр эштә, шуңа да очрашуда пенсия яшендәгеләр. Ижаудан журналистлар, сәнгать әһелләре килү өлкәннәр өчен олы татар дөньясына күз салу кебек тә. Зарланырга яратмыйлар, очрашуда да үз моңнарын сөйләмиләр. Туган телебезнең киләчәге өчен борчылу белдерәләр. Авылларда да балаларның русча сөйләшүен хупламыйлар.
Кечкенә булса да, Таужамалда клубның ябылып торганы юк. Тәнзилә Илалетдинова үзе сәнгать җитәкчесе дә, карап торучы да, бер үзе диварларына агартып буяган, клуб тирәли чәчәкләр утырткан. Элеккеге агач клубны сагына, аны инде байтак еллар элек район хакимияте авыл халкыннан да сорамый сүттерә. Элеккеге клубны элеккеге клубны сагынабыз. Сәхнәсе дә олы аның әйме. Киенә торган җире дә бар, бүлмәсе отдельный. Ә безнең бит монда условия юк бернинди дә. Монда яңа елларны уздырабыз. 8 мартлар инде шул хезмәт армиясе көннәренең инде 23 февральләрнең инде. Октябрьдән Кияс районы мәдәният йортлары өчен сезон башлана. Таужамал һәм Бойсар авыллары үзешчәннәре концерт әзерлиләр. Татарча җырлыйбыз диләр горурланып. Таужамалда мәктәп һәм бакча яшендә 16 бала бар. Туган авыл алар өчен телгә, гореф-гадәтләргә өйрәтеп үстерүче милли бишек тә ул. Кияс районында Шөкер татар оешмасы да милли хәрәкәт күтәрелгән еллардан алып эшләп килә. Таужамал Бойсар авылларының милли рухын саклауда аларның роле зур. Удмуртиядан Тәнзилә Зиядинова, татарлар тапшыруы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Әсәкәй районының Иске Мин авылыннан Фирүзә Әбсәләмова. Шахманов Абдрахим бабай яз җитү белән чишмә буена килеп, үләннәр җыеп, шуша чишмә суларына салып, дару үләннәр ясаган. Акбарс командасы өчен Казакстанда да җан аталар. Акырабыз, кул белән булгыбыз, тамаклар кырыды. Акбарс безнең бүген җиңә. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Хәзер юлыбыз Оренбург өлкәсенә булыр. Медицина күп тармаклы, шуның берсе халык медицинасы. Халык дәвалаучысы кайчан, ничек һәм нинди дару үләннәрен җыярга, дару ясау усуллары, кыскасы һәр вакыт үз эшен белеп башкарган. Әсәкәй районының Иске Мин авылыннан ерак түгел, халык телендә Бабай чишмәсе дип йөртелгән хәзинә урнашкан. Ул 19 гасырда ук сихәтләндерү чыганагы булган дип фаразлыйлар. Фирүзә Әбсәләмова дәвам итәр. Бабай чишмә сулары гел шулай шаулап аккан. Күр инде саф чишмә, төпләре көзгедер. Кортларга ышанам, бу чишмә изгедер. Табигатьнең бер гүзәл пишмәгендә Бабай чишмәсе янында гадәти булмаган очрашу үтте. Аны Бабай чишмәсе укулары дип тә әйтергә мөмкин иде. Килүчеләр арасында хәлфә хәзрәтнең туганнары, имамнар, галимнәр, авыл халкы. Бу эшне башлап йөрүчеләрнең берсе Иске Мин авылының мәдәният йорты мөдире Гөлфия Шаймуратова. Әлеге серле кеше турында материаллар барлады, туганнарын тапты. Инде хәзер барысы да билгеле. Шахманов Абдрахим бабай яз җитү белән чишмә буена килеп, үләннәр җыеп, шуша чишмә суларына салып, дару үләннәр ясаган һәм халыкны дәвалаган. Хәлфә хәзрәт Габдрахим Шахмановның биографиясына тулырак итеп архив документлары ачыклык кертте. Төбәкне өйрәнүче Гәүһәр Гариева данлыклы авылдашының тормышы белән күптән кызыксына. Архив материалларыннан күргәзмәдә әзерләгәннәр. Авылыбызның хәлфә хәзрәте Шахманов Габдрахим Мин авылында туган. Ул 1850 елда туган, 1928 елда үлгән. Хәлфә хәзрәт яшь чагында Средняя Азияга китеп, авылдашы Шурашев Гыйльфан мулла Вилдан улы белән дару үләннәре белән кулланырга өйрәнеп кайткан. Иртә яздан чыгып, шәкертләре белән үзе дә Бабай чишмәсе янында дару үләннәре җыйган, кышкылыкка киптереп куйган дару үләннәреннән төрле настойкалар, төнәтмәләр ясаган. Хәлфә хәзрәт үзебезнең авыл зиратында җирләнгән. Язмыш җилләре, сәяси репрессия еллары хәлфә хәзрәтнең туганнарын ил җир буйлап төрле якларга тараткан. Әмма Габдрахим Шахманов оныгының кызы Хәдичә Шайхуллина Шахманова күрше Богырслан шәһәрендә гомер итә булып чыкты. Ул әтисе истәлекләреннән чыгып сөйли. Укыды ул Россиядә түгел, Россиядә гына түгел, но и чит илгәләргә барып, Турцияларга барып укып кайтты. Гыйлеме бик зур булды, табиб булды, кешеләрне лечит итте. Ул авылдагы килгән кешеләрне дә, читтән килгән кешеләрне дә шулай лечит итеп
торды. Бик күп рәхмәт ишеткән инде. Шулай сөйләде безнең әткәй иде. И безгә ул әйтте даже күп вакыт аларда шешәләрдә дарулары ятадыр. Алар белмәделәр, нәрсәгә кирәк икән, нинди чирдән ул дарулар ярдәм иткәнен белмәделәр, но семьяда шул шешәләр гел булып торды күп вакыт. Но анасын белмәгәч инде ташландылар инде. Мин ишеттем, что Габдулла Тукайда килгәне бар дип ишеттем генә. Тау итәгеннән көмеш сулы шишмә юл алган. Бу шишмә 19 гасырда ук эчү һәм дәвалану чыганагы була. Тик икесе бергә үлән белән шишмә суы кушылганда гына ул даруга әйләнә. Аның исеме Бабай шишмәсе дип бирелгән. Инде үзе вафатыннан соң авыл халкы биргән ул исемне, аны хөрмәтләп. Бер гасыр вакыт үтсә дә, бу яшел утрау үзгәрешсез калган кебек. Менә сукмак кырыенда үсә торган бакай яфрагы җәрәхәтләрне дәвалый. Салкын тигәндә угияна яфрагы, мәтрүшкә, юкә чәе, гөлҗимештән ясалган чәй. Бака үләне, бәбкә үләне, аннан соң мәтрүшкә, сары мәтрүшкә, гөлҗимеш, татарча исеме хиндуба дип язылган, русча цикорий. Ул үләннәрендә ул да бик файдалы, ашказаны ишәктән бик файдалы үләннәр. Менә шундый үләннәрдән ул дарулар ясаган. Бик күп кешеләрне инде 18 елга якын читтә йөреп укыган. Дине белемендә ул күп алган, дил белемендә күп алган. Чөнки ул укыткан шәкертләр шушы мәдрәсә 2нче Бохара дип аталган. Менә шул аның даны шундый зур булган. Абдрахим Шахмановның бу дөньядан киткәненә дә 90 ел тула. Аның указлы мулла таныклыгы да, сакланган дәфтәрләре дә яшь эзләнүчеләрне кызыксындырмый калмады. Казан дәүләт университетын тәмамладым 15 елда һәм аннан Санкт-Петербургтагы Европейский университетка күчтем һәм шунда магистратураны тарих фәненнән якладым һәм хәзерге вакытта мин аспирантурага шунда ук керәм һәм менә минем төп юнәлешем ул Россия тарихы һәм Россиядагы мөселманнар тарихы һәм махсус совет чорындагы имамнар, белемле кешеләр һәм ислам динен саклаган кешеләр турында мәгълүмат җыярга минем ниятем. Яңа тарихи язмалар киләчәктә булыр. Бу көнне шишмә тирәсе гөрләп торды. Авылдашлар Себер якларыннан кайтарылган 5 эрбет агачында утыртты, дуга кылды. Зәмзәм сулары бездән ерак, шишмәләребез янда гына. Сулары саекмасын аларның. Кул пешранса, су белән юарсың. Су пешранса, ни белән юарсың. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, татарлар. Татарстанның Акбарс хоккей командасы Казакстанда иң яраткан спорт командаларының берсе. Оларның һәр уенын Казакстан җанатарлары зарыгып көтеп ала. Астанада һәрбер уенны кызыксынып карап барган Акбарс командасының фан-клубы да бар. Алар яраткан командаларның уңышын уртаклаша, төрле очрашулар оештыралар. Тулырак Казакстаннан хәбәрчеләребез әзерләгән видео язмада. Узган атнада континенталь хоккей лигасы матчында Астана шәһәренең Барыс командасы булитлар сериясендә Казан Акбарс командасын 4-3 исәбе белән җиңде. Трибуналарның күпчелек өлеше Барыс җанатарларын белән мәшгуль булуга карамастан, безнең командада матч дәвамында фан-клубның зур ярдәмен тойды. Акбарс җанатарларын сөендереп, уен беренче минутлардан ук көндәш капкасына алка кертүдән башланды. Беренче минутада булган шәй бу безнең күңелебезне күтәртте. Акырабыз, кул белән булгыбыз, тамаклар кырыды. Акбарс безнең бүген җиңә. Аллаһы боерса, тагы кертәрбез. Бер-ике шайба шундый матур матчларны үтсен постоянно. Без шат кына булабыз. Казакстан җанатарлар клубы 2008 елдан бирле эшләп килә. Алар арасында өлкәннәр дә, бик яшь җанатарлар да бар. Иң тугрылыклы җанатарларның берсе белән без шәхсән очраштык. Рафаэль Галиевка 9 яшь. Казакстан башкаласы балалар командасында кече яшьтән хоккей белән шөгыльләнә. Тик үзе әйтүенчә, ул бөтен йөрәге белән Акбарс өчен җан ата. Хоккейга мәхәббәтне 3 яшьтән ук әтисе Ринат тәрбияли. Яраткан уенчысы Станислав Галиев. Болеть за Акбарс я начал с 3 лет. Когда Акбарс приезжает к нам в Астану, я обязательно хожу на их игры. Потому что хочу поддержать свою любимую команду.
Матч көнендә Таң татар башкорт мәдәни үзәгенең яшьләре канаты Татар Акбарс Пати дип аталган чара оештырды. Кич буе Астана һәм Петропавловскның иң яхшы җырчылары башкаруында милли татар җырлары яңгырады, призлар уйнатылды. Һәр кунакны шәк-шәк белән сыйладылар. Мы очень благодарны казанской хоккейной команде «Акбарс» за прекрасную игру. И вот эта вечеринка, она посвящена в честь них. Самое приятное, что мы татары, живущие за пределами своей исторической родины, Татарстан, город Казань, всегда поддерживаем традиции и обычаи татарского народа, всегда приходим на хоккей, болеем за своих. Җанаттар 6-нчы кыр уенчысы дип юкка гына әйтмиләр. Алар даими рәвештә уенчыларны алга куалар, тынычланырга ирек бирмиләр. Җанаттарлардан башка җиңүләр дә булмас иде. Без Казахстан фан-клубына алга таба да үсеш, Акбарс командасына яңа җиңүләр телибез. Әдилә Тухбатова, Боржан Кыжыканов, Татарлар, Астана, Казахстан. Һәр бер милләт үзенең тарихын барларга тиеш. Бүген тарихи кадр сәхифәсендә Татарстанның халык шагыйре Роберт Миңнуллинның тормыш сәхифәләре. Әнкәйнең вафатыннан соң фотоларына бер дә кагылганым юк иде. Ул үзе Башкортстанның Илеш районы Исәмәт авылында туган. Әткәсе Габделкирам Каһировның бердән-бер сурәте калган. Беренче Бөтендөнья сугышында катнашкан, аннан бер аяк белән кайткан. Әнкәйнең әнисе Хәкимә әбинең бер фотосы да сакланмаган, бәлки булмагандыр да. Әнкәйгә 3 яшь чагында үлеп китә. Менә Хәкимә әбинең бер туганнарын яхшы хәтерлим. Менә Хәтимә әбинең яшь чагы. Артта басып торганы. Ул Муллаян исемле кешегә кияүгә чыгып, аның үги балаларын үстерә. Менә монысы Гатифә әби, әнкәне Гатифә түткә дип йөртә иде. Ул Актаныш районының Елан авылында яшәде. Монысы Биктимир абзыкай, без аны Ерак бабай дип йөрттек. Монысы әнкәнең үгәй әнисе, Әминә әби. Менә бу безнең Алма апабыз, әнкәйнең сеңлесе Гөлҗиһан. Җизнәбез Фәйзрахман Хабиб Рахманов Бәрәңге районыннан иде. Гомер буе Пермдә яшәделәр. Бу безнең Шибәр апа, әнкәйнең сеңлесе Зәйтүнә. Ул Саратовта гомер сүрде. Өлфәт абыебыз Илештә үзебезнең туган җиребездә гомер итте. Әнкәй сеңлесе Гөлҗиһан белән Уфада балалар йортында тәрбияләнә. Аннары әнкәй Уфада тегү фабрикасында эшли башлый. Әнкәйне ял йортына җибәрәләр. 41 елның июнь айы. Шунда чакта сугыш чыга. Монысы әнкәйнең яшь чагы. Кияүгә чыккач, мин тугач, без бәләкәй чакларда. Әнкәй колхоз коммунистлары белән бергә. Монысы безнең авыл халкы ындыр табагында. Бу инде без үскән өйе, бик кадерле. Сеңлем Люция. Әнкәйнең солдат уллары, олыным Фән, энекәшем Рим, төпчегенем Ким. Алар да үсеп беттеләр инде, алгайдылар. Әнкәй исән булса, гомеркәйләр дияр иде. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерүче татарлар тапшыруы үз эшен иртәгә дә дәвам итәр. Сау булыгыз.